Башкортостанда тотыш райондардың юкка сыгуы ихтимал. Республиканын халык күпләп күсеп китә. Был хакта Икътисади үсеш министрлыгында үткән кәңәшмәдә әйтелде. Республика итәкчесе был турыда әсенеп һөйләне һәм ниһаять урындагы итәкчеләрне халыкка йөз менән борылырга сакырды. Все главы муниципалитетов здесь, и вам я задаю вопрос. Если вы не развиваетесь, если вы не движетесь вперед, если вы не поднимаете экономику своих муниципалитетов, на что вы рассчитываете? На что вы рассчитываете? На бесконечные вливания из республиканского бюджета? 2016 елда гына Башкортостандан 154 мең кеше икенче төбәктәргә яшәргә күчкән. Әгәр шулай барһа, тагыла бер 5 елдан аерым райондар юкка сыгасак дине Рөстәм Хәмитов. Уның был сүзләрен галимдар раслай. По итогам 2016 года у нас ряд муниципалитетов потеряли в численности до 22%. 5 лет, и эти муниципалитеты исчезнут, если дальше будет антимиграция двигаться такими темпами. О каком росте экономическом и о какой загрузке сельскохозяйственного производства нормальной мы можем говорить в этой ситуации? Республика менән күрше төбәктәрдә исә хәл бөтенләй башкаса. Всего мигрантов Республики Башкортостан по итогам 2016 года, прибывших 123 тысячи, выбывших 129 тысяч, минус 6. Татарстан, прибывших 80 тысяч, выбывших 77 тысяч. Откуда у нас такие большие миграционные потоки? Я задаю вопрос нашей науке, нашим ученым, нашим министерствам. Почему у нас в 1,5 раза больше прибывших и в 1,5 раза больше выбывших по сравнению с Татарстаном? Разводят руками. Әле Башкортостанда 4 миллион 70 мең кеше яшәй. 2030 елга тиклем үсеш стратегиясе авторлары әйтүенчә, төбәктә халык 3 миллион 900 меңгә тиклем кыскарасак. Белгечләр әйтүенчә, эш хакларының икътисади үсеш менән тап килмәве халыкты Мәскәү, Санкт-Петербург, Казан калаларына китергә мәҗбүр итә. Безнең әңгәмәсебез икътисадчы Илдар Габитов. Әгәр дә бер ошо яһәттән эш хакын 40-ка арттыру тураһында дәүләт карары кабул итмәһәк, бер 20 елдан ысынлап та без үзебезнең Башкортстанды танымаячакбыз. Күсеп китүчеләрнең урынын авылдан килүчеләр ала. Ягъни республиканың баш калаһы авыл халкы исәбенә тулылана. Эш хакын товарлата алып өйрәнгән авыл халкы аз эш хакына ла эшләргә риза. Безнең әңгәмәсебез социолог Илгиз Солтанмуратов. Авыл хуҗалыгында biz күзәтәбез азакы елларда бүтә процессларның кәмеүен. Иң зур хәзерге безнең Россия илебезнең проблемнәм туранан-тура очрашасакбыз. Ул да булһа картаю. Димәк, менә ошо мәсьәләләрдә без иң югары кимәлдә өйрәнергә тиешбез, хәл итү юлларын уны эзләргә тиешбез. Халыктың башка төбәктәргә күсеп китүенә бәйле хәл республикала иң югары кимәлдә тикшерелә һәм хәвефле дип баһалана. Республика башлыгы әйтүенчә, был яһәттән катгый саралар күрергә кирәк.